Сәлам, мин Эльвира апа. Без бүген сезнең белән көзге агач аппликациясын ясыйбыз. Безгә кирәк булачак гади карандаш, төсле йомшак кагаз, йомшак пластилин, кайчы, төсле йомшак салфетка, җилем, ак каты кагаз һәм шәнечке. Иң элек эшебезнең нигезен әзерлибез. Моның өчен ак кагаздан түгәрәк кисәбез. Нигез әзер, ә хәзер агачны ясыйбыз. Җилем ярдәмендә агачны беркетәбез. Алга таба безгә йомшак пластилин кирәк булачак. Без йомшак пластилиннан менә мондый түгәрәкләр ясыйбыз. Яфракларның нигезе әзер. Ә хәзер без яфракларның үзләрен ясарга күчәбез. Моның өчен йомшак төрле төстәге салфеткадан безгә квадратлар кисергә кирәк булачак. Салфетканы менә шулай аралыйбыз. Чөнки яфраклар бик калын булырга тиеш түгел. Хәзер салфеткадан квадратларны карандаш ярдәмендә йомшак пластилинга утыртабыз. Хәзер без ширәмен ясыйбыз. Моның өчен безгә ачык һәм куе яшел кирәк булачак. Ике төсне кушып, әвәлибез. Һәм килеп чыккан массаны агач астына сылыйбыз. Шәнечке ярдәмендә яшел төсне җәябез. Алга таба композицияны тулыландырабыз. Моның өчен зәңгәр төстән болытлар өстибез. Безнең аппликациябыз әзер. Мин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам.